Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Салату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва асхабихи әҗмәгыйн. Барча галәмнәребезне тәрбия кылып торучы, барыбызга да үзенең рәхмәтен, нигъмәтләрен безләргә ирештереп торучы, бер булган, хак булган Аллаһ Раббул Иззәгә бездән әйтелгән хәмд сәнәләребез булсын. Һәм безнең сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә бездән әйтелгән салаватларыбыз, сәламнәребез Аллаһ субханаһу ва тааля һәммәбезгә дә барып ирешергә насыйп әйләсә иде. Һәммәгезне дә иң хәерле сәламләү белән сәламлимен. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһның сәламе, рәхмәте ва бәрәкәте һәммәбезгә дә ирешсен. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы кичәләребезне хәерле кылып, бәрәкәтле кылып, шушы мизгелне дип әйтик, мәнфәгатьле рәвештә уздырырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Инде үзебезнең өйләребездән монда килгән өчен, әле менә Рәдиф хәзрәттән дә сорадым, мәйтәм, ни өчен сәгать 7-дә дип, мәйтәм, намазмы сезнең 7-дә укыла, яки камәт әйтелә, мәйтәм, 7-дә дип. Юк, ди, хәзрәт, ди, безнең инде 25 ел дәверендә ошбу бер гадәт кертелгән, ди, атнаның беренче пәнҗешәмбе атна киче, әлхәмдүлилләһ, безнең һаман да дәвам итә, ди, мәйтәм, машалла, бу бит инде кешеләр бернинди сәбәпсез Менә Аллаһ ризалыгы өчен килдегез мәчеткә гыйбадәт кылырга, Аллаһы Тәгалә турында, пигамбәребез турында, динебез турында мәгълүмат алырга. Нинди зур нигъмәт! Ә моның турында пигамбәребез нәрсә дип әйтте? Үзенең сәхабәләренә мөрәҗәгать итеп әйтте, Иза марартум би риядил җәннә фәртәу. Әгәр дә сез шушы дөньядагы җәннәт бакчаларыннан үтәсез икән, кушылыгыз, диде. Һәм сәхабәләр сорадылар, Ничек инде бу дөньяда җәннәт бакчасы булырга мөмкин дип? Һәм инде пәйгамбәребез нәрсә диде? Ике риваять китерелә. Беренчесе хилакул зикр диде, икенчесе хилакул илм диде. Бу дөньяда җәннәт бакчалары бар диде. Һәм нәрсә дип әйтте? Ул ди кешеләр ди кайчан җыелалар һәм Аллаһны зикр итәләр. Беренче риваять. Икенче риваятьтә кешеләр кайчан җыелалар һәм гыйлем алалар. Гыйлемне алу белән һәм тарату белән шөгыльләнәләр икән, шушы урын җән бу дөньядагы җәннәт бакчалары дәрәҗәсенә ирешә дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә хәбәр итә. Һәм шуның өчен әлхәмдүлилләһ җәннәт бакчаларына җыелдык. Хәзер инде шушы җәннәт бакчаларының нәрсәсен генә алырга калды? Җимешләрен бирсәләр, шулай бит. Шушы җимешләрен алырга калды инде. Аллаһ Тәгалә шушы җимешләрен дә безгә алырга насыйп итсен. Аллаһ субханаху ва тааля Коръәни Кәримдә безгә хәбәр итә Хуҗурат сүрәсендә. Ничек тәрҗемә ителә Хуҗурат сүрәсе? Бүлмәләр. Шулай бит инде. Хуҗра, хуҗурат, күплек санында. Уйлап карыйк, Коръәни Кәримдә безнең бар сүрә, кайсысы атала бүлмәләр дип. Һәм шушы Хуҗурат сүрәсендә Аллаһ Тәгалә хәбәр итә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Иннәмәл муъминуна ихва. Фа аслиху бәйнә ахавайкум ваттакуллаһ ләалләкум турхамун ди. Дөреслектә мөэминнәр алар кардәшләр ди. Дөреслектә мөэминнәр алар кардәшләр. Һәм шуннан соң әйтә, фааслиху бәйнә ахавайкум. Һәм әгәр дә сезнең арагызда низаг килеп чыкты икән, аңлашылмый торган берәр нәрсә килеп чыкты икән, солых кылыгыз. Нишләсегез? Дуслашыгыз. Спорлашып, низаглашып йөрмәгез, солых кылыгыз ди. Ваттакуллаһ, Аллаһы Тәгаләдән куркыгыз. Аллаһ Тәгаләдән курку дигән сүз Аллаһның газабыннан, аның ләгънәтеннән, аның ачуыннан куркыгыз. Ләалләкум турхамун, һәм бәлкем сез Аллаһның рәхмәтенә ирешерсез дип әйтә. Ә монарга хәтле аятта Аллаһ субханаһу ва тааля хәбәр итә, иннәмә таифатани. Ике таифә, ике кабилә бер-берсе белән сугыша торган була. Икесе дә мөселман. Бу Мәдинәдә иңә торган аятлар безнең. Һәм Мәдинәдә була ике кабилә, Әүс һәм Хазрач. Алар шушы бер-берсе белән гел низагка тора торган булалар. Һәм инде тәфсир галимнәре әйтәләр, шушы аятның иңүенең сәбәбе менә шушы ике кабиләне дуслаштырыр өчен дә һәм шулай ук кардәшләр арасында низаг бар икән, аларны нишләшләргә кирәк? Солых кылырга кирәк. Аңлатыр өчен Аллаһы Тәгалә шушы аятларны иңдерде дип хәбәр итәләр. Ә бу нәрсәне аңлатасың? Менә бу залда барыбыз да җыелдык, барыбыз да Аллаһка ышанабыз, шулай бит. Барыбыз да үзебезне мөмин мөселман дип саныйбыз, әлхәмдүлилләһ. Һәм әгәр дә без бер-беребезне мөселман итеп саныйбыз икән, Аллаһ Тәгалә әйтә, белегез, сез кардәшләр. Мөселманмы, мөслимәме, әгәр дә без Аллаһка инандык икән һәм мөмин икәнбез, белегез, без кардәшләр барыбыз да. Бу бит дәрәҗә. Алла субханаһу ва тааля аңлата, сез мөминнәр генә түгел, теге мөселманнар гына түгел, кайсылары яшиләр Аллаһка иман китереп, бергә намаз укып, гыйбадәт кылып, дәрес алып, юк, сез кардәшләр. Бу бит дәрәҗә. Һәм нәрсә генә булмасын, нинди генә низаг килеп чыкмасын, барыбер арагызда булырга тиеш шушы кеше кайсы сезне дуслаштыра, яки сез үзегез кайчан кем беләндер нәрсәдер килеп чыкты икән, нишләргә тиешсез? Шул ук вакытта шушы мәсьәләне чишергә тиешсез. Ничә көн ярый чишмичә йөрергә? Менә. Өч көн. Өч көннән узды икән, һаман ачуланып йөрисең икән бер-берсеңә, һаман да болар сәлам биреп, кулларын кысмыйча дуслашып китмәделәр икән, икесе дә көн узган саен гына түгел, сәгать узган саен гөнаһ җыялар. Бу бит куркыныч. Кайбер кардәшләр низаглашканнан соң машинага килә, машина белән намазга. Күрә кардәшнең машинасын бу мәчеткә килгән, борылып китеп бара. Күрешмәш өчен бу бәндә белән мин бүтән җирдә намаз укыйм ди. Намаз укыйлар бер рәттә кырыйгаррак басырга тели. Главный исәнләшмәскә моның белән. Күзгә күз күрешмәскә. Ул мине алдады, яки берәр нәрсә эшләде, яки бите белән шамый. Алла сакласын. Нәрсәсең бу шундый? Бу бар, һәм бу булган халәт. Хәзер дә бардыр, Алла сакласын. Өч очрак Пәйгамбәр саллаллаху ялганнарга рөхсәт итте бит җәмәгать. Өч очракта кеше ялганлый ала. Һәм шуның берсе кайчан? Кайчан син ике кардәшне берләштерергә телисең? Кайчан син ике кардәш арасында беләсең, болар һаман теге талашып яшиләр инде малай, бүлә алмыйлар инде шул бер сарык башын. Киләсең дә утыртасың да әйтәсең, кара әле, кардәш. Менә синең брат туры синең турында яхшы сөйләде. Менә ул кайгырып йөри. Ул мәңге кайгырмый инде. Ну син кайгырып йөри дип әйтәсең инде анарга. Менә ул дуслашырга тели, каян килергә белми, арттанмы, алданмы анда, кырыйданмы, истән төшергәме анда. Әйдә, кардәш, сөйләшик әле. Барасың икенчесенә, нишлисең? Кардәш, шундый-шундый халәт, давай, болай булмый. Үзеңә генә зыян китерәсең, давай дуслашыйк. Менә уйлап карыйк, нинди дәрәҗә бирде Алла субханаһу ва тааля кардәшлеккә һәм нинди мәгънә бирде Алла субханаһу ва тааля безнең йөрәкләребезне бәйләр өчен. Без болай да әз. Әллә күпме без? Юк. Аллага шөкер үсәбез. Аллага шөкер намаз укучылар саны арта, әмма дә ләкин әле эшләргә дә эшләргә, аның бит әле сыйфаты да кирәк. Әле без монда бер-беребез белән һәм низаглашып ятсак, ул бит инде дошманнарны нишләтә генә? Шатландыра гына. Бу монафикларның эше шул иде бит инде. Әллә безгә нәрсә, монафиклар артыннан иярергәме хәзер? Әллә безгә монафикларның сыйфатларын алыргамы әллә безгә? Ничәләр иде монафиклар? Пәйгамбәр чоры вакытында алар Мәдинә чорында килеп чыга башладылар. Кардәшләр арасында сүзләр әйтеп, кирәкмәгән ялган әйберләр сөйләп, анда анабыз турында кирәкмәгән сүзләр әйтеп таратып йөрделәр. Ни өчен? Бердәмлекне бетерер өчен менә бу. Әйе. Кемдер әйтергә мөмкин, сәхабәләр дә бит бәрелештеләр. Да, сәхабәләр дә бәрелештеләр. Да, аларның арасында да низаг килеп чыкты. Әмма аларның күңелләре бәреләләр инде бер-берсенә. Юк. Тел белән бәлкем нәрсәдер әйткәндер. Кирәкмәгән гамәл кылгандыр. Кулы белән бәлкем менеп төшкәндер. Но аның күңеле үзенең кардәшенә карата нәфрәт тә, ниндидер тәкәбберлек тә, ниндидер көнчелек белән йөрмиләр иде алар. Исебезгә төшерик, Әбу Бакр һәм Гомәрнең бер вакыт нәрсә килеп чыкты? Икесе дә сәхабә, икесе дә дус бит инде алар. Һәр вакытта да бергә ярышалар изге хәерле гамәлләрдә. Һәм Әбу Бакр радияллаһу анһу Гомәр радияллаһу анһу белән исәнләшкән вакытта, һәр вакытта да Гомәрнең беренче сәламен көтә иде. Беренче үзе исәнләшми иде. Бер, ике, өч, дүрт, кабатлана да, кабатлана бу. Һәм Гомәр радияллаһу анһу кыза да, тегенәргә әйтә башлый. Син нәрсә болай эшлисең? Низаг барлыкка килә. Болар ачуланышалар да, Абу Бакр радияллаһу анһу өенә китә, Гомәр радияллаһу өенә китә, һәм Абу Бакр өендә утыра бит инде, бу күңелдә бит инде, кани бит инде тегендә, шулай бит инде. Чыга да китә Умар радияллаһу анһуга. Анарга шакый да, теге ишеген ача да, шуннан соң нәрсә ди? Карале, кардәш, әдә сөйләшик әле, бу мәсьәләне ябыйк әле. Дан китә, теге ишекне яба. Ничәсен инде, кая барсын? Пәйгамбәребезгә китә. Һәм пәйгамбәр саллаллаху китә, пәйгамбәребез күрә бит инде тегенең Абу Бакрның халәтен, шулай бит инде. Теге кәефе төшкән, пәйгамбәребезгә килә дә, шушы халәтне аңлатып китә. Һәм Умар радияллаһу анһу тынычланганнан соң, басылганнан соң аңлый бит инде бу теге хатасын, шулай бит инде. Һәм китә Абу Бакрга. Радияллаһу анһу. Шакы өендә юк. Кая булырга мөмкин? Пәйгамбәребездә шулай бит, кая булырга? Бара да китә пәйгамбәребезгә. Һәм пәйгамбәребезгә якынайган саен тегеләрнең нәрсә? Пәйгамбәребезнең йөзе үзгәрә башлый. Һәм Гомар радияллаһу килеп җиткәннән соң, нәрсә дип әйтә? Бер үк сүгә күрмәгез минем дустымны, ди. Бер үк сүгә күзмәгез һәм аның белән низагка кермәгез, ди, минем дустыма, ди. Ул, ди, минем белән булды, ди, кайчан сез миңа каршы идегез, ди. Ул, ди, миңа ышанды, ди, кайчан сез миңа ышанмадыгыз, ди. Ас-Сиддик. Шуның Ас-Сиддик ышанган, кабул иткән тулысынча Пәйгамбәр саллаллаху рисаләсен һәм инде бигрәк тә кайчан ул аны атады? Кайчан Ас-Сиддик дип Пәйгамбәребез анарга кушамат? Әйе, Исра вәл Ми'раҗ вакытында. Чөнки ул әйтте, "Эй пәйгамбәр, мин сиңа ышанам" диде. Бер нинди дә шикләнмичә диде. Синең ди җиде күккә менгәнең турында. Булдымы низаг? Булды. Икенче очрак, Умар радияллаһу анһу, менә имам басып тора, имамның артында басып намаз укый. Һәм имам намаз укыган вакытта белә торган сүрә укый бит инде алар. Һәм шушы сүрәне укыганнан соң нәрсә эшли? Бүтән кыраат белән укый. Барыбыз да беләбез, безнең Коръәнне ничә, 7, хәтта 10 кырааты бар, шулай бит. Әле һәрбер кыраатның ике риваяте бар. Тулысынча алабыз икән, Коръәнне 20 төрле укып була. Риваятларын кушсак. Намаз укып бетелә, Умар радияллаһу тегене ала да күкрәгеннән стерәп бара пәйгамбәребезгә. Пәйгамбәребезгә киләләр дә әйтәләр, "Эй пәйгамбәр" ди. Нәрсә булды ди? Нәрсә сез ди, кызыштыгыз ди. Нәрсә дип әйтә? Без ди, менә аның артыннан басып тордым ди, ул Коръәнне дөрес укымый ди. Ярар ди, укып күрсәт ди. Ярар теге имам бит сәхаба укып күрсәтә. Пәйгамбәр нәрсә дип әйтә? Син дөрес укыйсың ди. Шуннан соң Умар радияллаһу анһу әйтә, син укып күрсәт ди. Һәм шуннан соң Умар радияллаһу анһу укый да, һәм әйтә, син дөрес укыйсың ди. Һәм шуннан соң пәйгамбәребез аңлата, икесен дә дөрес укыганнарын, һәм инде аңлата шушы кыйраат мәсьәләләрен. Низаг булдымы? Булды. Аңлаштылармы? Аңлаштылар. Ачуланып бирделәрме аннары? Атналар буе, айлар буе. Исеңдәме, син теге көнне 1000 сумны миңа биреп бетермәгән идең. Мин анда урамда басып калган идем, эшеп, туңып, син мине алмаган идең. Шатлан алмаганга. Аллаһ Тәгалә сине сынады, син бу сынауны үтмәдең, чөнки һаман үкенеп йөрисең. Менә бит җәмәгать. Аллаһ субханаһу ва тәгалә шу Хуҗурат сүрәсе аяте белән аңлата безгә, безне мөэминнәрдән кылды. Бу бит зур нигъмәт беренчедән. Һәм мөэминнәрдән кылды икән безне, Аллаһ Тәгалә безне кемнәрдән кылды? Кардәшләр кылды. Кардәшләр кылды, йөзебезгә дә карамыйча. Национальностьмы анда, шулай бит инде, каян гына кайтмаганмы анда, нинди генә милләт булсынмы, бүтән милләт кешесеме, бүтән җирдән килдеме, анда татарча сөйләшәме, урысча сөйләшмиме, гарәпчә сөйләшәме, алар барысы да, әгәр дә ул мөэмин икән, Аллаһка һәм пәйгамбәребезгә ышана икән, алты багананы кабул итеп, Коръәнне Аллаһның китабы икән, инана икән, ул безнең кардәшебез. Безнең барыбызның да аерма Аллаһ Тәгалә каршында бер әйбердә генә, тәкъвалыкта. Без тәкъва икән, без Аллаһка якын. Һәм шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, ләалләкум турхамун, һәм бәлкем сез Аллаһның рәхмәтенә ирешерсез. Нәрсәгә китерә бу әйбер? Әгәр дә без кардәшләр булдык икән, Аллаһ Тәгалә безгә иман бирде икән, кардәшләр булып торырга тырышабыз икән, низаг булганда шул ук вакытта бер-беребезне ызышып, ләгешеп, ашап кына түгел, ә дөрес итеп утырып сөйләшеп, күзгә күз карап кулны кыса беләбез икән, Аллаһтан куркып, аның газабыннан яшибез икән, бәлкем Аллаһның рәхмәте безгә ирешер. Ачуланып йөрү, кемнең турында нәрсәдер сөйләп йөрү, яки эшеңдә нәрсәдер кешеңә карата әйтеп, уйлап йөрү, әле шуны таратып йөрү кемгә зыян? Кемгә зыян? Үзебезгә иң беренче. Һәм зыян кешеләргә дә. Син үзеңне эштә ташыйсың. Һәр вакытта да уйлап йөрисең. Нәрсә бирәсең сиңа? Әллә син шушы гамәлең белән Аллаһка якынаясыңмы? Әллә Аллаһ Тәгалә канәгатьме синең кардәшеңә ачулы йөргәнеңә? Әллә синең намазың намаз буламы соң? Синең догаң дога буламы соң? Кайчан кардәшең сиңа ачуланып йөри? Син һаман аны барып кулын кысмадың. Бу бит куркыныч, җәмәгать. Ул аят нәрсәне аңлата? Фа аслиху бәйнә ахавайкум. Бетте менә. Килде икән низаг, солых кылыгыз. Калдырыгыз да димәде пәйгамбәр саллаллаху Аннары сөйләшегез дә димәде. Безнең әйтәләр бит, ә, кыямәт кенә калдырырбыз. Алла сакласын, җәмәгать. Һәм Алла субханаһу ва тааля бу аяте аңлата, шушы безнең кардәш булуыбыз бу зур нигъмәт. Һәм без кардәш булганнан соң безнең бер-беребез өстендә нәрсә барлыкка килә? Хаклар барлыкка килә. Менә без кардәш икән, әлхәмдүлилләһ намаз укыйбыз икән, без мөселман икән, мөмин икән, һәм безнең бар икенче кардәшебез, ир-атмы ул, хатын-кызмы ул? Ир-ат белән ир-ат, хатын-кыз белән хатын-кыз, без кардәшләр. Һәм безнең хаклар барлыкка килә. Нинди хаклар? Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хәдисендә безгә моның турында хәбәр итә. Шул хәдис китерелә безнең Муслимдә Әбу Һурайра радияллаһу анһудан. Кала, кала Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям: "Хаккул муслими алал муслими ситтун." Бер мөселманның икенче мөселманга алты хакы бар, диде. Беренчесе, «Иза лакитаху фасаллим алейхи». Әгәр дә син аны күрдең икән, анарга нәрсә бир? Сәлам бир. Ва иза да'ака фаҗибху. Әгәр дә ул сине чакырды икән, аның җавабын кайтар яки аның хакын үтә. Җавабыңны кайтар. Аңлатырбыз хәзер. Ва иза стансахака фансах лаху. Өченчесе, әгәр дә ул сиңа насихат килде икән сорап, насихатыңны бир. Ва иза атаса фахамидаллаһа фасаммитху. Әгәр дә ул төчкерде икән, Әлхәмдүлилләһ дип әйтте икән, син анарга нәрсә дип әйтергә тиеш? Ярхамукаллаһ. Ә һәм ул нәрсә дип әйтә сиңа? Яһдикумуллаһу ва юслиху балакум. Бишенчесе, ва иза марида фаудху. Әгәр дә ул авырды икән, чирләде икән, аның хәлен белергә бар. Ва иза мата фаттабиху. Әгәр дә ул вафат булды икән, китеп барды икән теге дөньяга, син аны озат. Менә алты хак. Ике хәдис килә бу мәсьәләдә. Икесе дә Абу Һурайра радияллаһу анһудан, икесе дә Бухари һәм Муслимдә. Бусы Муслимдә генә китерелә. Беренчесендә 5 хак, икенчесендә 6 хак. Алтынчы хак инде өстәлә авыру мәсьәләсендә. Шуның өчен менә бу 6 хак кайсысы безнең өстебездә Ничек Ибн Хаҗар әл-Аскалани, кем ул Ибн Хаҗар әл-Аскалани? Ул Бухариның китабын тулысынча шарх кылган кеше. Нәрсә дип әйтә? Болар барысы да булып тора ваҗиб. Ваҗиб. Кайберләре фарыз, кифая хәтта булып тора. Аларын аңлатып китербез. Иң беренчесе, Иза лакитаху фасаллим алейхи. Син әгәр дә мөселман кардәшеңне күрдең икән, анарга сәлам бир. Авырмы юкмы сәлам бирергә? Ә? Авырмы? Авыр ахрысы. Берегез дә сөйләшми. Ә? Әт-Тирмизинең китабы бар, Шәмаилун Нәби саллаллаһу алейхи ва саллям дигән бик яхшы китап. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның шамаиле, шамаил дигән сүз инде бу аның нәселен түгел, ә шамаил дигән сүз нәрсә ул үз эченә алган, то есть аның кыяфәте. Һәм шунда бик яхшы сөйләнелә, ничек иттереп ул хадис, ул хадисләр җыйган. Аларны бүлекләргә бүлгән. Пәйгамбәребезнең кыяфәте, аның сөйләме, аның ашавы, аның эчүе, аның йөрүе, аның сакалы, аның чәче. Шәмаилүн Нәби дигән китап, бик яхшы китап. Һәм шул китапта ул китерә хәдис. Ә Тирмизи кем иде, кстати? Ә Әт-Тирмизинең исеме ничек? Әйдәгез, мин генә сөйләмим, сез дә сөйлигез. Тамак бетә, мин генә сөйләп утырсам. Әт-Тирмизинең исеме ничек? Хәзер директорыгыз икеле куя бит. Зачеткаларга. Әт-Тирмизинең исеме Мухаммад ибн Иса. Кая туган? Тирмиз дигән җирлектә туган. Ә Тирмиз бу аның исеме түгел, бу Тирмиз җирлегендә. Кем ул булган? Гарәп булганмы ул? Үзбәк булган җәмәгать. Менә әгәр дә без алабыз икән алты хәдис җыентыгын, Бухари, Муслим, Ибн Мәҗә, Ән-Нәсәи, Әбу Дауд, калды, Әт-Тирмизи калды. Не по порядку инде да, менә алты. Сезгә сорау менә тагын бер сорау. Алты хәдис җыентыгының кайсылары шуларның гарәп булган? Берсе дә булмаган бер фикер. Дальше. Вот ничек уйлыйсыз? Бик яхшы уйлыйсыз. Молодцы. Белмәгәч җавап бирмәскә дигәннәр. Менә бит. Үзең генә сөйлә дә. Уяндылар. Юк, алар бит әдәп, әдәп бирәләр бит алар. Пәйгамбәр нәрсә белмәсәң без җавап бирмибез дигән. Белмиләр, җавап бирмиләр. Пәйгамбәр үзе уңайлы булган. Аллаһ һәм аның илчесе. Әйе, да, яки шулай. Но монда юк. Хәзрәте яхшырак. Муслим генә булган гарәп, калганнары гарәп булмаган җәмәгать. Һәм шуның өчен кайчан шайтан килә безнең языбызга һәм әйтә, Какой сиңа гарәп теле өйрәнергә, синең бит атаң да, анаң да гарәп булмаган, телең бит инде синең әләнми, авызыңда тешләрең юк, бәбәң күрми дип шайтан килә икән, нәрсә дип әйтергә кирәк, кит моннан дияргә кирәк. Һәм искә төшерергә кирәк, алты җыентык. Болар яшәгәннәр якынча 200 нче, 300 нче хиҗри ел, 1200, 1100 ел элек. Аларның менә хәзер нинди генә китап алма, алтысының берсе исеме китерелә. Алар нишләделәр? Үстеләр, шуларның бишесе гарәп гаиләсендә түгел. Ата-анасы гарәп түгел иде. Алар мәктәптә өйрәнгәндә гарәп телен үзенең ана теле кебек өйрәнеп үсмәделәр. Шуннан соң гына мәчеткә кереп, мәдрәсәләргә кереп, башта гарәп телен өйрәнделәр. Һәм шуннан соң шушы гарәп телен өйрәнеп, Аллаһның рәхмәте пәйгамбәребезнең хәдисләрен тупладылар һәм безгә хәтле аларның китаплары килеп җитте. Хәтта хәдис китаплары гына түгел, бүтән китаплар да. Һәм шуның өчен беркайчан да алданмыйк шайтанның сүзенә, кайсы безгә әйтә, син бит гарәп түгел дип. Гарәпләргә җиңел, аларга җайлырак. Юк, җәмәгать. Һәм шуның өчен менә алты җыентык Бухари, Муслим, Ибн Мәҗә, Әт-Тирмизи, Ән-Нәсәи, Әбу Дауд алтысының берсе генә гарәп булган Муслим, имам Муслим. Шуның өчесе үзбәк булган. Бухари, Әт-Тирмизи һәм Ибн Мәҗә, ә Әбу Дауд. Үзбәк. Калганнары Иран, Иран җирлегеннән, ялгышмасам, ха курд, курд, курд җирлегеннән. Һәм нәрсә ул китерә үзенең хәдисендә? Мухаммад, шулай Әт-Тирмизинең исеме Мухаммад ибн Иса. Китерә ничек иттереп пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламны сыйфатлый, ул да китерә Абу Һурайрадан хәдисләр, Әнәс ибн Маликтан хәдисләр китерелә күбрәк. Алар алар пәйгамбәребезне матур итеп сыйфатлый торган булганнар. Һәм бик матур сыйфатлый иде пәйгамбәребезне. Һани. Ул Хадичә анабызның кызы. Чөнки пәйгамбәребез Хадичә анабызга өйләнгәннән соң, аның ничә кызы була? Бүтән ирдән ике кызы. Хадичә анабызның ике кызы була. Пәйгамбәребезгә хәтле. Бүтән ирдән. Һәм пәйгамбәребез хатынны ала ике кызы белән һәм шул бер кызының вассафан дип әйтелә. Бик матур итеп сыйфатлый торган була ул. Һәм пәйгамбәр аны сыйфатлый сөйли торган булганнар нинди иде пәйгамбәр саллаллаһу Һәм нинди иде пәйгамбәребез сәлам бирү мәсьәләсендә? Пәйгамбәребез сәламне бирә иде беренчедән кешегә карап. Һәм пәйгамбәребезнең исәнләшкән вакытта ул синең белән шулай исәнләшә иде ди. Как будто син аның иң якын дусты. Менә уйлап карыйк, исәнләшә алабыз бер-беребез белән. Вакыт-вакыт исәнләшкә дә керәми, шулай бит инде. Хәл дә юк, бил дә авырта, берәр нәрсә анда, кәеф юк, ятәрәк егырып керергә кирәк, шулай бит инде. Ә пәйгамбәр саллаллаһу шулай иттереп исәнләшә иде ди, иң менә аның белән исәнләшкән кеше уйлый иде, кара бу пәйгамбәребез ничек иттереп миңа үзенең внимание, ничек була, игътибарын бирде. Идәлтәфәтә илтәфәтә ма'a. Пәйгамбәр алейһиссәлам борылган вакытта баш белән генә борылмый иде артка, менә шулай борылып карамый иде. Тулысынча бөтен тәне белән кешегә борыла иде. Исәнләшкәндә дә кулын менә болай гына сузмый иде, мәгез инде тотып карагыз инде дип, шулай бит инде. Ә менә ба алдына алып, кулын матур иттереп исәнләшә иде. Һәм менә нинди пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва Һәм шуның өчен бер вакыт пәйгамбәребезнә бер сахаба килә һәм сорый. Нинди сорау бирә? Эй, я, я Аллаһның илчесе, кемне син иң күп иттереп яратасың дип сорау бирә. Кем иде ул? Талха радияллаһу анху. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә җавап бирә? Кемне ярата иң күп иттереп пәйгамбәр саллаллаһу кешеләрдән? Айша. Айша радияллаһу анха. Теге бит инде ярар, может, икенчесе мин инде дип. Ә шуннан соң кемне яратасың пәйгамбәребезне дигәч, пәйгамбәр нәрсә җавап бирә? Әбуһа. Аның атасын ди. Аның атасы кем иде? Әбу Бакр радияллаһу анху. Ярар инде, может, аннары мин ди. Ә шуннан соң кемне яратасың ди? Аннан соң Гомәр, аннан соң Усман, һәм шуннан соң нәрсә инде? Ул туктала үзенең сорауларыннан һәм аңлый, мин әле монда чиратта озак икән. Бу нәрсәне аңлата? Ул бит аңлата, Пәйгамбәр саллаллаһу мөгамәләте нинди булган. Ничек итеп торып кешеләр белән исәнләшкән, исәнләшүдән башлана бит бөтен нәрсәң, шулай бит инде. Ничек син кеше белән күрештең, ничек анарга күзләрең белән карадың, ничек син анарга сүзеңне җиткездең, шулай иттереп башлана безнең мөгамәлә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу исәнләшүе менә шушындый дәрәҗәдә иде. Һәм шуның өчен дә хаклардан булып тора иң беренчесе. Ул да исә фәсәллим алейхи. Әгәр дә синең белән кардәш исәнләшә икән, аның белән хәерле рәвештә исәнләшү. Һәм шуның өчен беренче сәлам нәрсә булып тора? Сөннәт булып тора. Ә сәламгә җавап бирү ваҗиб. Җавап бирү шулай яки күбрәк иттереп. Мәсәлән, ул сиңа әйтте икән, әссәламу алейкум, син җавап бирәсең, ва алейкум әссәлам, яки ва алейкум әссәлам ва рахматуллаһ, яки ва баракату тагын өстисең. Шулай бит. Әгәр дә ул сиңа әйтте икән, әссәламу алейкум ва рахматуллаһ, син инде әйтә алмыйсың анарга ва алейкум әссәлам дип. Син әйтергә тиешсең ва алейкум әссәлам ва рахматуллаһ, яки ва баракату тагын өстисең. Аның инде әҗер савапларын барыбыз да беләбез. Шулай бит? 10 әҗер савап. Әссәламу алейкумга 30-га хәтта кимдә әҗер савапка без ия була алабыз. Кулыбыз белән исәнләштек икән, кулыбызны селкибез икән, анда да шулай ук безнең шул вакытта кечкенә гөнаһларны Аллаһ Тәгалә сөртә. Менә сәлам. Һәм шул сәлам вакытында без кешегә дога кылабыз. Әссәләмү алейкум дип. Аллаһның сиңа иминлеге булсын, сәламе булсын. Иминлек телим мин сиңа. Әле күрешмәдем дә, аралашмадым да, мин сиңа иминлек телим. Иминлек дигәндә искә төште. Быел яз көне академиядән безне Сириягә җибәргәннәр иде. Сириянең үзенә делегация академия исеменнән совместно безнең управление образования Республики Татарстан 10 кешене җибәрделәр укырга, ике атнага. Ике атнамы, 12 көн идеме инде. Һәм шушында без булдык бер мәдрәсәдә. Һәм шушы мәдрәсәнең улы, ә, мәдрәсәне төзеткән кеше бар бит инде. Һәм шу төзеткән кеше инде вафат, аның улы хәзер шу мәдрәсә белән идарә итә. Һәм шул сөйли. Аның әтисе бик көчле кеше булган, һәм инде менә бу сугыш вакытларында аны мәчеттән чыккан вакытта намаздан соң, дәрестән соң машина астына куйганнар да шартлатканнар. Һәм ул сөйли. Бер вакыт бер җирлектә ди, бер мәчеттә ди, кешеләр теге бис куптылар ди, менә каршы чыга башладылар ди, анда мәзхәб кирәк түгел, тегесе кирәк түгел, без үзебез яшибез, үзебез белән гамәл кылабыз дип. Һәм инде каршылыклар күрсәтә башладылар. Һәм инде шуннан соң шушы галимне, шушы шейхны правительстводан чакыралар, идарәдән дип әйтик инде рәис. Һәм әйтә, карале ди, синең ди сүзең үтә ди, син ди дәлилең дә бар ди, гыйлемең дә бар ди, бар әле сөйләшеп кайт әле алар белән ди. Безнең алар белән көрәшәсе килми ди. Бәлкем башта сүз белән сүзләрне көрәштереп карыйк. Һәм моны бит инде без әзерлиләр. Теге бронемашина, бөтен кирәк-яраклар, полный ход әзерлиләр дә, утыр бу машинага диләр. Юк ди, мин ди, мөселманнар янына барам ди. Мин ди сугышырга бармыйм ди. Миңа бер водитель бирегез дә ди, мин бер әйберсез ди, шушы водитель белән барачакмын ди. Булды ди, машинага утырталар, китә. Бетте вакыты киләнгән бит инде, урыны сөйләшенгән. Бу бара, килеп туктый, машинасыннан төшә, болар янына бара. Болар янына бара, халык бит инде җыелган тегендә, мәчет тулган шыгрым. Мәчетнең уртасына килеп утыра да һәм әйтә: "Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ." Ләммим. Сәлам юк, җавап. Һәм шуннан соң бу сөйли башлады, сөйләде, бер ике өч сәгать сөйләгәнме соң боларга? Вәгазь, насыйхәт, шуннан соң актуаль мәсьәләләргә галимнәрнең дәлилләрен, шуннан соң китерде, хакимияткә каршы, рәискә каршы чыкмас өчен ди ул Мөслимдә генә, Мөслим белән Бухарида гына 70-кә якын хәдис бар ди. Кайсылары ишарә итә, и рәискә каршы, әмиргә каршы чыгырга ярамаганын. Шул дәлилләрне китереп, аңлатып, Алланың рәхмәте, дуслашып, бу шушы җирдән кайтып китә. Һәм болар тыналар. То есть тыналар җитәк вак-төякләр ансы йөридер инде, но болар бит җитәкчеләр иң беренче тындырырга кирәк. Теге зәмәт, бездә зәмәт диләр инде. Ничек була ни? Забор. Киртә. Киртәне менә бу баганасын аударсаң, калганнары бит нишай бер-берсенә кушыла. Шуның өчен баганасын аударды, калганы тоже шунда кушыла инде, Аллаһның рәхмәте. Һәм шуның өчен бер нәрсәгә искә төште, бу бит инде иминлек теләде аларга. Ә монарга аңлаттылар, син әле ашыкма, без сиңа иминлек теләмибез дигән мәгънәне ияртте. Һәм шуның өчен әлхәмдүлилләһ, кайчан без менә әссәламу алейкум дибез икән, бу нәрсәне аңлата, без үзебезнең кардәшләребезгә иминлек һәм хәерле бәрәкәт телибез дигәнгә дәлил. Һәм ул әйтә, Вә алейкум әссәлам. Шуннан соң иншалла рәхмәтлек телибез, бәрәкәт телибез. Менә инде зур нигъмәт. Әле бу сәлам турында тагын күп иттереп сөйләп була. Шулай бит, сез дәресләрдә алгансыздыр. Икенче хак. Икенче хак Пәйгамбәр саллаллаху әйтә: "Ва иза да'ака фаҗибху." Әгәр дә сине кардәшең чакырды икән, син анарга җавабыңны кайтар. Нәрсә соң бу? Галимнәр моны дүрткә бүлә. Галимнәр дигән сүзне менә шул хәдисләрне җыеп, дүрткә бүлеп була. Иң беренче чакыру башлыйбыз иң рәхәте белән туйга чакыру. Вәлимә дип атала гарәп телендә. Вәлимә турында Муслимдә китерелә хәдис. Әгәр дә сине вәлимәгә чакырдылар икән, син анарга җавап кайтар, әгәр дә җавап кайтармыйсың икән, факат асаллаһу ва расулеһ. Син каршы чыктың яки син тыңламадың Аллаһны һәм тыңламадың пәйгамбәребезне дип әйтә. Куркынычмы? Куркыныч. Вәлимә. Сахих хәдис. Һәм шуның өчен сине туйга чакырдылар икән, вәлимәгә. Сиңа шушыга бару, җавап кайтару синең өчен ваҗиб булып тора. Бу синең хакың. Әйе, бар очраклар, кайчан безне каядыр чакыралар, безгә анда бару кирәкмәскә мөмкин, харам да булырга мөмкин. Аны ахырданрак калдырабыз. Хәзер сөйлибез менә безнең хакыбыз, вәлимәгә иң беренче чакырдылар икән, безнең өстебездә шул туйга бару. Икенчесе ашарга чакыру. Шулай ук хәдистә китерелә, Абу Һурайрадан китерелә анда безнең хәдис, Абу Сәид әл-Худридан китерелә. Иза дуита иля кураин фаҗибху. Әгәр дә сине чакырдылар икән, сарык ботына син җавап бир. Кура дигән сүз сарык боты. Ул вакытта инде теге сарык боты дәрәҗәле ризык булган. Ну, безнеңчә бәлеш булсын инде менә. Бәлешкә чакырдылар икән сине, фәҗибху. Син нәрсә эшлә? Җавап бир, дип әйтте пәйгамбәр саллаллаху. Икенче хәдистә китерелә, әгәр дә сине ризыкка чакырдылар икән, син җавап бир. Бу шулай ук хак. Чөнки кеше әзерләнгән, шулай бит инде, тырышкан, пешергән, үзе манда, гаиләсе манда, анасы манда, сатып алган манда. Хикмәт анда түгел, хикмәт ул сине чакырды ризыкка. Менә бездә әйтәләр бит инде, ризыктан өстен булма дип. Аның асылы бар, җәмәгать. Әйе, шундый ук хәдис китерелми инде, ризыктан өстен булма дигән. Но безнең тагын да куркынычрак хәдис бар. Бармыйсың икән, Аллаһны һәм пәйгамбәребезгә каршы чыгасың. Өченчесе, әгәр дә сине чакырды икән кардәшең үзенең ихтыяҗлары өчен. Мәсәлән, карале кардәш, анда машина ватылды, сүрәп барырга кирәк. Карале кардәш, анда өйне күтәрә идем, әзерәк ярдәм итәргә кирәк. Анда бүген бетон кайта, фундамент кайта, тегесен заливать итәргә һәм башкалар. Менә кайчан синең һәм кардәшең арасындагы булган мөгамәләт, ул сине чакырды үзенә. Шулай ук синең хакың нәрсә эшләү? Җавап бирү. Чөнки ул бит сине чакырды бит инде. Ул бит сиңа мөрәҗәгать итте. Ул сине якын кардәш итеп чакырды. Яки бәлкем аның бүтән кешесе юктыр чакырырга, яки бүтән кеше ояладыр ул барырга. Сиңа әйтте икән, синең хакың бару. Һәм дүртенчесе, кайчан сине чакыралар? Монда хәдис тә була. Бик зур хәдис, ике хәдис хәтта стәп була. Кайсысы аңлата, ничек иттереп, менә шул, һаман да кардәшлеккә кайтабыз инде. Нинди дәрәҗә бирде Аллаһ Тәгалә безнең кардәшлеккә? Һәм нәрсә дип әйтте Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм? Ман кана фи хаҗати ахихи кана Аллаһу фи хаҗатих. Кем дә кем үзенең кардәшенең хаҗәтләрен үтәп йөри икән, Аллаһ Тәгалә аның хаҗәтләрен үтәп йөриячәк. Без үзебез шау бирергә файдалыракмы? Яки кайчан Аллаһ безнең хаҗәтләребезне үтиме? Разница бармы? Һа? Икенче хәдис. Минем ди пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә? Сахих хәдис шулай ук. Минем ди кардәшемнең хаҗәтләрен үтәп йөрү ди, үземнең мәчетемдә бер ай булы иътикаф кылудан хәерлерәк ди. Мәдинәнең мәчете, мәсҗиди, пәйгамбәр минем мәчетем дигән сүз, мәсҗиде Нәбәви, Мәдинәдәге. Бер ай булы иътикаф кылудан хәерлерәк, кайчан мин кардәшемнең хаҗәтләрен үтәп йөрим. Нинди зур нигъмәт бит җәмәгать. Һәм дүртенчесе, кайчан сине чакыралар, гам, гам дигән сүзгә сүз инде бу. Теге халык, мәхәллә, җирлек манда, район манда разница юк. Менә кардәш сине чакырды икән, һәм ул шушы җирлеккә, урынга, мәхәлләгә файда китерергә чакырды икән халык өчен, җирлек өчен, син дә анарга җавап кайтарырга тиешсең. Ни өчен? Чөнки син шәхес буларак, синең дә хакың бар кардәшләр өчен дә, кардәш булмаган кешеләр өчен дә һәм гомумән мәхәллә халкы өчен дә кая син йөрисең? Чөнки шушы мәхәллә халкы син, син бетте. Син бу мәчеткә йөрисең икән, син кайгырырга тиешсең. Аның уты өчен, аның газы өчен, аның хәзрәте, укытучылары өчен. Бүтән мәчеткә йөрисең, аның өчен кайгырырга тиешсең. Чөнки муҗтәмә, муҗтәмә дигән сүз менә җәмәгать. Менә җәмәгать дигән сүз кайчан бер-беребезне кайгыртып яшибез. Кайгыртабыз җирлегебезне, урыныбызны, җәмәгать урыннарын кайгыртабыз. Һәм пәйгамбәр шулай кайгырткан, пәйгамбәр шулай җыйган. Сугыш вакытында мәсәлән нәрсә алып китергә җыя торган булганнар, менә хәзер СВОга җыялар, шулай бит. Исебезгә төшерик, Абу Бакр Гомәр, шулай, шул Абу Бакр Гомәр нәрсә бер вакыт пәйгамбәр саллаллаху бер сугышка чыгыр алдыннан халыктан җыя, әйдәгез, китерегез, кемнең нәрсә бар, безгә әзерләнергә кирәк. Һәм Гомар радиаллаһу анһу килә дә, үзенең бөтен әйберләрен сала да һәм пәйгамбәребез сорый. Нәрсә ди? Күпме син калдырдың үзеңнең гаиләңә ди. Мин ди, ярты шушы малымны гаиләмә калдырдым ди. Һәм шуннан соң килә Абу Бакр үзенең малларын сала да һәм әйтә, күпме син калдырдың ди гаиләңә ди. Мин ди аларга калдым, калдырдым Аллаһны һәм аның Расулен ди. Анда да узышканнар. Һәм бу хәдистән без бүтән әйбер алабыз. Ничек пәйгамбәр саллаллаху шулай ук менә җый, сбор диләр дә, менә сбор, сбор ясаган. Җыем ясаган анда, ремонт манда, бүтән нәрсә манда, берәр инде файда китерү, мәнфәгать кылу, ул да булган пәйгамбәребез вакытында. Һәм син җәмәгать икән син, һәм син мөселман икән син, синең хак шушы җирдә катнашу, шушы җиргә килү һәм җәмәгать белән аерылмау. Аллаһ Тәгалә әйтә: Нинди тәртип булырга тиеш безнең? Кайчан без җәмәгать эшендә җыелдык икән, ничек иттереп аннан китергә? Безнең ничек обычно? Хәзрәт җыйды да бөтенесен, или берәр җаваплы кеше җыйды да, берәр ярты сәгать эшләделәр дә, берәм-берәм кым, хоп, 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 анда куян кебек сикереп-сикереп тегеннән моннан. Хоп, карыйсың, бер-ике кеше калды. Килгәндә 30 кеше иде, что-то 5 кеше генә калды. Ә менә Аллаһ Тәгалә шунда өйрәтә. Нәрсә дип әйтә? Әгәр дә сез җыелдыгыз ди, би әмрин җамиин. Менә әмрун җамиун шушы эш, гамәл кайсысы менә җәмәгать белән бергә эшләнә, кайсы җәмәгатькә яки җирлеккә нәрсә генә булса файда китерә. Һәм әгәр дә сезнең берәрегезнең берәр эше килеп чыкты икән, һәм сезгә берәр кая китергә туры килде икән, фәстәзину. Исти'зән сорагыз. Кем менә шушы эшгә, гамәлгә рәис итеп, әмир итеп куелган, барып рөхсәт сорагыз, ди. Бу беренчесе. Беренче, барып рөхсәт сорау. Ә, әле ул анда әйтә, әгәр дә синең сәбәбең булса, ди. Икенчесе, әгәр дә ул ди, шушы рәис ди, аның ихтияры бар ди, сине җибәрергәме, җибәрмәскәме? Һәм әгәр дә ул сине җибәрде икән ди, өченче әйберең ди, фәстәгфир ләһум, Аллаһтан гафу сора ди. Син өчен китеп бардың. Һәм сез дә аның өчен гафу сорагыз ди. Җәмәгать, менә бит тәртип, менә тәрбия. Менә Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәни Кәримдә безне тәрбияли. Әгәр дә без җәмәгать эшенә җыелдык икән, тупландык икән, каядыр барабыз икән, юнәлдек икән, яки бер урынга тупландык икән, безнең өстә бездәге булган вазифа нәрсә эшләү? Ул да исә рөхсәт сорарга өйрәтә. Әле бу барыбыз да белә бүтән хәдисләр кайчан балаларга Аллаһ Тәгалә өйрәтә, шулай бит. Анда иртә белән, көндез, кичкырын анда истизән сорап үзләрен шакып өйләрен, э, ата-аналарының бүлмәләренә керү һәм башкалар. Ә монда Аллаһ Тәгалә өйрәтә нәрсәне? Истизән сорарга, рөхсәт сорарга җәмәгать эшләреннән киткән вакытта. Без моны барыбыз да беләбез. Моны безнең балачактан өйрәттеләр. Но Коръәндә Аллаһ Тәгалә безне моны өйрәтә. Һәм нәрсә әйтә? Сине җибәрмәскә мөмкиннәр ди, һәм син ачуланырга берничек тә булдыра алмыйсың. Чөнки сине җибәрмиләр, бетте, эшлә. Хезмәт кыл. Җыелдың икән, килдең икән, эшеңне бетер. Әгәр дә, әлбәттә ки, сине тагын да өстенрәк булган, дәрәҗәлерәк булган яки вәгъдә булган эшең нәрсә эшләмәсә, булмаса, әлбәттә ки, синең вәгъдә бар икән, әлбәттә ки, син калдырасың, сөйләшәсең һәм аңлатасың. Һәм шуның өчен менә дүрт әйбер, әйткәнебезчә, вәлимә, туйга чакыру, икенчесе ашарга чакыру, өченчесе кардәшнең үз-үзен ниндидер бер э, хаҗәтләре дип әйтик, һәм дүртенчесе җәмәгатьчелек эшенә, гамәленә чакырдылар икән, һәрберсенең үзенең хәдисләрен китердек, һәм һәрберсенең үзенең дәрәҗәсе бар. Һәм шуның өчен без моның турында онытырга тиеш түгелбез. Идә дәака фәҗибһу, әгәр дә сине кардәш чакырды икән, син җавап бир. Ә кайчан җавап бирергә ярамый? Яки бармаска рөхсәт ителә. Беренчесе, әгәр дә ул сине харам җиргә чакырса. Харам безнең динебезгә каршы килә торган бәлкем бәйрәмнәр, чаралар. Икенчесе, яки анда харам ризык булса, һәм син аны берничек тә алыштыра алмасаң, мәсәлән, өстәлдә Менә болар торса, шулай бит инде. Градуслары күбрәк булган. Һәм әгәр дә синең мөмкинчелек юк икән, аны алып куерга, яки синең вакытта, синең өстәлеңдә шушы урында аны алып куерга, син инде монда бүтән мәсьәлә, шулай бит инде. Һәм әгәр дә сине чакыралар икән, һәм син чакырылган булсаң, син анда бармаска мөмкинсең. Мәсәлән, шул ук вакытта синең мәҗлесең бар, яки бүтән кеше чакырган, яки синең вәгъдәләнгән эшең бар. Кемгәдер вәгъдә кылдың һәм сөйләштең. Бу вакытта өстен дәрәҗә кемнеке? Әлбәттә ки, шушы кешене, кайсы син иң беренче иттереп аның сөйләштең. Әгәр дә ул рөхсәт бирә икән, анардан син уже рөхсәт сорарга тиешсең. Карале, кардәш, менә тагын берсе чакырган иде. Әйдә әзрәк соңартыйк әле. Ул әйтә икән, ярар дип. Бетте, проблема юк. Соңартасың, тегендә дә, монда да жайлыйсың инде, шулай бит. Бер сәгатьтә ике мәҗлескә барып кайтасың. Һәм тагын бер очрак, әгәр дә синең анда баруың зыян китерә икән, үзеңә, мәсәлән, гаиләңә, ата-анаңа, шулай бит инде, яки бүтән эшләреңә кайсылары әүләвият, бар безнең әүләвият дигән эш. Мәсәлән, сине чакыралар субботникка сәгать 2-гә, дүшәмбе көнне, шулай бит, син эшлисең 5-кә хәтле, син китә алмыйсың эшеңнән, бетте. Син анда барырга тиеш түгел, чөнки синең эшең бар, синең хезмәтең бар, кайсы синең анда булмавың зыян китерәчәк, шулай бит, һәм башкалар. Яки, мәсәлән, синең бүтән нәрсәң, эшең, гамәлең бар, кайсылары өстенрәк, бу вакытта инде син нәрсә шушы өстенрәк әйбереңне аласың. Әмма асыл булып тора, нәрсә генә булмасын, ничек кенә булмасын, җавап кайтару. Икенче очрагы бар, эштән соң килеп эшләп була бит, шулай бит. Эштән соң килдең дә, калә Радиф хәзрәт. Нәрсә бар иде анда? Мин вот киләлмәдем кендез. Нәрсә анда чистартырга кирәк? Нәрсә ташырга кирәк? Менә бу инде нур өстенә нур. Кайчан кеше вакытында эшли алмаса да, барыбер җавап кайтарырга һәм өстендәге үзенең вазифасын нәрсә эшли? Төшерә. Так, озакка китте да безнең. Дүртенчесе. Идә вә идә стансахака фансах ләһу. Әгәр дә сиңа кардәшең килеп насыйхәт сорый икән, насыйхәтеңне бир. Нәрсә ул насыйхәт? Аңлашылды? Мин сезнең уйларыгызны читеп должен, да? Насыйхәт, насыйхәт инде ул хәзрәт, нәрсә булсын инде. Киңәш дип әйтсәк була, шулай бит менә. Әгәр дә сиңа кардәшең килде икән һәм киңәш сорады икән, синең өстеңдә хак булып тора киңәш бирү. Бу нәрсәне аңлата? Менә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә ниндидер эш һәм хезмәтне җиңеләйткән. Шулай бит, кемдер укытучы, кемдер инженер, кемдер төзүче, кемдер анда табиб. Һәм һәрбер кеше үзенең вазифасын белә. Һәм беренчедән киңәш сораучы кеше ул барырга тиеш шушы кешегә, кайсысы аны белә. Мәсәлән, бит ул укытучыга барып сора алмый, кара әле, малай, эч авырта иде менә бу кырыйда. Нәрсә микән анда дип. Нәрсә әйтәсең? Каян белмисең нәрсәдән авыртканын анда? Иң беренче әдәп, ул да исә насыйхат сораучы кешенең әдәбе, ул да исә тиешле кешесенә бару. Ә без хәзер сөйлибез без насыйхат бирүче буларак, чөнки без без бит хакны үтәргә тиешбез. Менә безнең кардәш яныбызга килде һәм әйтә, хакны үтә дип. Әгәр дә ул безнең белә торган әйбер турында килде икән, мәсәлән, шулай бит инде. Мәсәлән, безнең һөнәребез бар, эшебез бар, һәм син беләсең аны, шулай бит. Бу вакытта сиңа килеп сорады икән, синең өстеңдә насыйхатыңны бирү, анарга җиткезү. Әгәр дә ул сораган әйберне син бер өлешен генә беләсең икән, яртысын гына беләсең икән, или бер колагың белән әллә каян нәрсәдер ишеттең икән, бу белү дигән сүз түгел. Син нәрсә әйтергә тиешсең? Белмим, кардәш, дияргә тиешсең. Кардәш, мин белмим. Но белмим белән безнең җөмлә бетергә тиешме? Каян белим мин, бар бүтән җирдән эзлә. Менә берсе килде дә туктады да менә юлчы үтә. И сорый синнән. Карале, кардәш, берәр кибет кирәк иде. Кая бар микән якын тирәдә? Ну якын тирәдә юк инде, кардәш, давай. Җиттеме бу? Юк. Аңлатырга тиешсең. Менә шушындый адрес буенча яки шушындый әйбер. Синең өстеңдә, әгәр дә кардәш килде икән, ул бит сине тапты, ул сине туктатты. Әйе, ул синең вакытыңны ала, но син бел, ул синең вакытыңны алмый, ул сиңа әҗер-савап биреп тора. Син кич анарга булышасың. Әгәр дә гыйлемең юк икән, белмим дип әйтәсең. Һәм син анарга ишара кыласың. Менә минем танышым бар иде, менә шунарга шалтырат әле, шунардан бел әле. Менә тегендә больница бар, анда кереп сора. Яки менә сиңа шул телефон номер, шуның белән мөрәҗәгать ит. Яки ул синең дустың икән, анарга шалтыраттың, әйттең, кара, сиңа хәзер кардәш чыгачак. Аларны икесе белән нәрсә эшләдең? Бәйләдең. Буламы? Була. Нәрсә генә кирәк? Теләк кирәк. Ә вакыт-вакыт без онытабыз, яки ашкынабыз, әйе, ашыккан көннәр дә була инде, ансы да була, теге резко гына сораган була. Номерны алып кал, шулай бит, яки бүтән кешегә күчер. Безнең өстебездәге насыйхәт бирү ул хак. Кардәш безнең яныбызга килде икән, киңәш сорады икән, без булдыра алганча гыйлем бар икән бирәбез, гыйлем юк икән бирмибез. Ә кемнәр мөмкин шушы анарга мәгълүматны җиткезергә, шушы кешегә без нәрсә ишара кылабыз. Һәм бу да мөһим. Һәм инде беләбез, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең насыйхат турында безнең бүтән хәдисләре дә бар. Шулай әд-дину насыйха, гомумән дин ул насыйхат дип әйтә, шулай бит. Аллаһка карата, аның китапларына карата Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте киң. Аллаһ Тәгалә шушы насыйхат сүзен безгә бирде, әмма насыйхатның сүзе дә ул бик киң һәм зур. Ә инде без менә бер өлешен генә алдык, аңлаттык, ул да исә киңәш мәсьәләсе. Киңәш мәсьәләсендә ошбу хәдистә Ул да инде без тиешле дәрәҗәдә кардәш белән аралашырга һәм җиткезергә тиешбез. Дүртенчесе, ва иза атаса фахамидаллаһа фасаммитху. Төчкерү. Менә уйлап карыйк, нәрсәсе бар инде ул төчкерүнең? Менә монда хак үтәү, шулай насыйхат бирү монда, җавап кайтару. Монда чирле кешенең хәлен белү, төчкерү. Бер нәрсәсе юк бит инде аның менә. Кешенең халәте. Менә кешенең халәте вакыт-вакыт борына бер нәрсә керсә, чирли башласа монда, җилләр элсә, аллергия һәм башкалар, кеше төчкереп куйды. Менә уйлап карыйк, Бу нәрсәне аңлата безгә, җәмәгать? Диндә вак булган, кечкенә булган әйбер юк ул. Менә юк ул. Әй, моның бит бер нәрсәсе дә юк бит. Юк шул, аның берәр нәрсәсе була. Аллаһ Тәгалә үзе Коръәни Кәримдә әйтә: "Фәмә я'мәл мисқала зарратин хайран яра, ва мә я'мәл мисқала зарратин шарран яра". Кемдә кем кечкенә генә менә зурра, нәрсә ул зурра? Кечкенә генә бер бертек менә. Бертек хәтле булган гына хәерле гамәлне күрә, эшли икән, Аллаһ Тәгалә аны теге дөньяда анарга күрсәтәчәк. Ул аны күрәчәк, әҗерен алачак. Бертек кадәр генә начарлык, гөнаһ кыла икән, ул аны күрәчәк. Һәм шуның өчен безнең динебездә юк шундый вак әйбер нәрсә ди. Ә, вак бу генә бит инде. Юк. Гайшә радияллаһу анха хәдис китерелә шулай, фаттакун нар ва бишакки тамра. Курк, я Гайшә, уттан нәрсә белән генә? Хәмернең яртысы белән генә булса да, уттан курык. Уттан курык дигән сүз, уттан ерагаерга тырыш. Әгәр дә шул ярты хөрмә булса да син бирә аласың икән, яки кечкенә генә бер хезмәт, эш эшли аласың икән, урындыкны күчереп тегендә куя аласың икән, мәчеттән чыкканда кечкенә генә бер бертек чүп ята, шуны алып ташлый аласың икән, туалеттан чыкканда тегендә монда әйләнеп ташланган тапочкаларны тигезләп матур итеп куя аласың икән, эшлә. Уйлама бу вак дип. Юк, җәмәгать, вак түгел. Менә бу хәдис шунарга ишарә, гатас. Бер яктан караганда нәрсәсе бар инде ул төчкерүнең, әмма дә ләкин бар икән. Нәрсә дип әйтте пәйгамбәр саллаллаху икенче хәдистә? Инналлаһа юхиббул утас ва юкраһу тәсауб диде. Аллаһ Тәгалә ярата төчкерүне һәм яратмый авыз ачучыларны. Авыз ачу нәрсә була инде безнең? Си ис иснәнү дә? Иснәнү. Иснәнүчеләрне. Точнее, иснәнүчеләр иснәнүне, иснәнүне. Кешеләрне түгел, ә менә иснәнү халәтен Аллаһ Тәгалә яратмый. Төчкерү халәтен Аллаһ Тәгалә ярата. Уйлап карыйк, син төчкерәсең, менә шушы гамәлең Аллаһны яратуга бер сәбәп. Менә шушы халәт, төчкерү халәте дип әйтик инде. Чөнки барыбыз да беләбез, галимнәрдән бит расланган, безнең калебез ни шул вакытта туктап кала, шулай бит инде. Туктый. Һәм шуннан соң Аллаһ Тәгалә кире эшләтеп җибәрә. Һәм без ни өчен әлхәмдүлилләһ дип әйтәбез? Чөнки әлбәттә хәдистә китерелгән. Без әйтәбез әлхәмдүлилләһ. Һәм шуннан соң Аллаһка мактау билгелибез. Аллаһка э, э, мактау бирәбез. Һәм шуннан соң безне ишеткән кеше Әбу Ханифә мәзхәбендә нәрсә булып тора? Җавап бирү ваҗиб булып тора. Фард кифәя булып тора, гафу итегез. Фард кифәя булып тора. Шафии мәзхәбендә, Малики мәзхәбендә сөннәт булып тора. Нинди дәрәҗә? Кайчан төчкердең икән, кайбер галимнәр хәтта ваҗиб дип әйтә. Все, любой кешегә. Бер кеше төчкерде, калганнарына ярхамукаллаһ дип әйтү кирәк, берсенә генә түгел. Һәм шуннан соң төчкерүче кеше нәрсә дип әйтә? Яһдикумуллаһу ва юслиху балакум. Кайтабыз мухаддисләргә, хадис галимнәренә. Беренче сөйләштек бүген. Кем иде берсе? Әт-Тирмизи. Һәм икенчесе турында сөйлибез бер кыйсса. Әбу Дауд. Әбу Дауд рахимахулла Әс-Сижистани, Сижистан җирлегендә туып үскән, үзбәкләрдән, шулай бит инде. Бер вакыт Ибн Абдул Бар дигән бер галим аның турында бер риваять китерә. Әбу Дауд рахимахулла яр буенда утыра бер олы гына бер көймәгә. Корабль дип әйтик инде, зур булмаган. Һәм шушы корабль кешеләр белән төялгәннән соң, яр буеннан кузгалганнан соң берничә, ну, берничә дип әйтик инде, ур, вакыт, вакыт та түгел, берничә метр узганнан соң ишетә Әбу Давыд ничек яр буенда бер кеше төчкергәнен. Һәм шуннан соң нәрсә дип әйтә? Шушы корабльнең капитанына әйтә. Бер кире корабльне ди. Бер риваятьтә әйтелә, бер дирхам бирә, икенче риваятьтә ике дирхам бирә. Корабльне кире боралар. Бу килә, якыная дип әйтик инде. Һәм теге кешеләргә әйтә, ярхамукалла дип әйтә. Ул бит аны ишетте. Ярхамукалла дип әйтә, һәм теге кеше яр буеннан тегенәрәк кычкырга, Яһдикумуллаһу ва юслиху балакум. Һәм теге кешеләр бит инде җыелганнар монарга, син нәрсә эшлисең ди монда? Без монда китеп бардык бит инде, син монда кире корабльдә барып ятасың ди. Нәрсәгә ди? Мин ди кешенең ди төчкерүен ишеттем ди. Һәм кем белгән ди, бәлкем Аллаһы Тәгалә аның ди догасын кабуллардан кыла ди. Без бит белмибез. Менә утыра шулай һәрберебез дә утырып торабыз, һәрберебез дә дога кылабыз. Әмма бар арабызда шулай кайсыларын Аллаһ Тәгалә догаларын шул ук вакытта кабул итә яки күпчелек догаларын кабул итә. Без белмибез Аллаһка кем якын икәннәребез. Һәм бәлкем ди, шушы кешенең догалары кабул ди, һәм мин теләдем ди, аның ди миңа догасын кылуның ди. Ә нинди дога? Пәйгамбәребезнең хәдисендәге булган дога, яһ ике җөмләдән тора ул, яһдикумуллаһ, Аллаһ Тәгалә сиңа һидаять тә бирсен, туры юлдан сине йөртсен, ва юслиху балакум, һәм Аллаһ Тәгалә сине бәлаләрдән сакласын, яки шушы бәлаләрдән чыгу юлын тапсын. Җиңеләйтсен. Ике җөмлә. Беләбез шушы доганы? Кем белми ятларга? Обязательно ятларга. Яһдикумуллаһу ва юслиху балакум. Корабльдән барган кеше, акча түләп, дога кылдырыр өчен. Һәм шуның өчен гутас, төчкерү, җәмәгать, нәрсәне әйтәсе килә шушы хәдистән алып, дөрестән дә безнең кечкенә әйбер итеп күренсә дә, әмма аның догасы һәм аның мәгънәсе бик зур. Һәм шуның өчен безнең хакыбыз мөселман буларак, безнең үзебезнең хакы Төчкердек икән, әлхәмдүлилләһ дип әйтәбез. Кеше безне ишетте икән, нәрсә дип әйтә? Ярхамукаллаһ, Аллаһның рәхмәте сиңа булсын. Һәм без нәрсә әйтәбез? Яһдикумуллаһу ва юслиху балакум дип, аның өчен дога кылабыз. Менә бу безнең хак, кайсысын кылды Аллаһ субханаһу ва тааля һәм пәйгамбәребез шушы хәдистән алабыз, шул пәйгамбәребез кылды безгә хак иттереп, мөселманның икенче мөселманга төчкергән вакытта анарга җавабын кайтару. Ва иза марида фа'удху. Бишенчесе. Әгәр дә мөселман кардәшең авырды икән, сиңа аны нәрсә эшләргә кирәк? Хәлен белергә кирәк. Хәдис, барыбызга да мәгълүм булган хәдис, сахих хәдистә китерелә. Кем дә кем үзенең мөселман кардәшенә әгәр дә ул Иртә белән чыгып китә икән хәлен белергә, аның белән чыгып китәләр 70 мең фәрештә һәм аның өчен дога кылалар кич җиткәнчегә хәтле. Әгәр дә ул кич кырын чыгып китә икән үзенең кардәшен хәлен белергә, иртәнге вакытка хәтле, кояш чыкканчыга хәтле аның өчен дога кылалар һәм аның белән чыгып китә 70 мең фәрештә һәм аның өчен догада булалар. Әллә бу хәдис җитмиме безгә? Һәм шуның өчен күпчелек галимнәр әйтәләр, фард кифая булып тора мөселман кардәшнең хәлен белү. Мәсәлән, мәхәлләдә беребез чирләде икән, һәм беребез дә анда хәлен белмәде икән, бармады икән, кимендә булса да, мәсәлән, була, бармау, кемгәдер барырга ярамый. Инфекционный чирләр башлап, авырып ята, яки кертмиләр аның янына. Но синең монда бару, бәлкем бармау, ә хәлен белү. Берсе дә хәлен белмәде икән, даже шалтыратмады икән, Алла сакласын, мәхәллә халкына гөнаһ бөтенесенә булырга мөмкин, җәмәгать. Чөнки берсе дә мәхәллә халкыннан хакны үтәмәде. Авылда, мәсәлән, берәрсе чирләде икән, һәм берсе дә тегенең хәлен белмәде икән, Алла сакласын, шушы, менә җеназа намазы кебек инде. Бу бит хак. Берәрсе барды икән, Алланың рәхмәте калганнардан төште. Һәм шуның өчен менә бу безнең күрсәтә тагын кайтабыз Хуҗурат сүрәсенә менә. Кардәшлелек. Менә авырып ятканның кем генә белә? Шушы кешедә бу дәрәҗәдә булган кешеме шулай бит. Авырып ятасың икән, син бүтән кеше белә. Авырып ятмыйсың икән, рәхәтләнеп чыгып йөрисең икән, рәхәт шулай бит инде. Но билең кыса башлады икән, давление күтәрелде икән, писуың күтәрелде икән, бетте. Җәйләсең дә ятасың. Һәм бер чашка су алып килсәләр дә моны шулай кулыңа, шулай бит инде. Бер чәй алып килсәләр дә, бер лимон тотып килсәләр дә, нинди кәеф, нинди үзенә күрә бер рәхәтлек сизәсең син. Ә бит әле безнең күпме хәдисләр бар, ничек пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва өшкерә торган булган, җиде тапкыр дога кыла торган булган, шулай бит инде. Һәм башка догалар безнең бар, ничек пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм барып әле өшкерә иде яки дога кыла иде. Һәм хәлләрен белергә тырыша иде. Һәм безнең өстебездәге хак бер мөселманның икенче мөселманга, ул да исә аның хәлен белергә бару яки инде булдырылганча хәзерге ысулларны, хәлләре белүнең ысулларын куллану. Һәм ахыргысы, алтынчысы, вә иза мата фәттәби'һу. Әгәр дә ул вафат булды икән, Әгәр дә синең мөселман кардәшең теге дөньяга китте икән, син аның җиназасында бул яки аны тиешле дәрәҗәдә озат. Менә иң беренче әйтергә тели, теләк бар нәрсәдә? Тели әйтәсе килә, нинди дәрәҗә бирде Аллаһ субханаһу ва тәгалә кешегә? Менә уйлап карыйк. Менә кеше вафат булды бит инде. Авылда көн бит инде. Юк. Вафат булды. Без аны дөрес итеп яткызабыз башта. Шулаймы? Шулай. Без аны килеп, туганнар күреп, үзенә күрә бер насихәт, шулай бит, үзенә күрә бер вәгазь, тиешле дәрәҗәдә киендереп, түбәтләрен киендереп, яулыгы булса яулыгын өтереп тотабыз. Шуннан соң нишлибез? Юабыз. Нәрсәгә ю? Мәет бит инде ул. Мәет бетте киткән. Хет ю син аны, хет юма, тормый ул. Юк. Икрам. Ва лакад каррамна бани Адама. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә. Без Адәм баласына икрамлык кылдык. Дәрәҗә. Аны без юабыз. Юынганнан соң әле ахырдан тәмле исле сулар белән юабыз. Сәҗдә урыннарына исле май сертәбез. Хатын-кыз икән 5 тапкыр, ир-ат икән 3 тапкыр яхшылап этерәбез аппак булган чиста киемгә. Кием дигән сүз инде материал. Шулай бит? Шуннан соң алай гына түгел, матур итеп идән чыгарабыз, күтәреп өстән алып барабыз, алдан берсен дә җибәрмибез. Күмгәндә дә бит җиргә бәрмибез, ләхет алабыз. Җир аның өстенә төшми. Ләхеткә куябыз, матур итеп тезәбез һәм шуннан соң җирлибез, урынын билгелибез. Менә шунда шушы адәм баласы ята дип. Алай гына түгел, әле барабыз аның өчен дога кылырга, барабыз аларны искә төшерергә, аларның урыннарын, җирләрен карап торабыз. Уйлап карыйк, ни дәрәҗә. Ничек Аллаһ субханаһу ва тааля безгә икрам бирде һәм ничек иттереп бүтән махлукатлардан Аллаһ Тәгалә безне аерып, безне хәтта киткәннән соң да безгә әҗер саваплык иттереп Аллаһ Тәгалә безгә дәрәҗә һәм рәхмәт бирде. Менә безнең арабызда һәм күпме кардәшләребез юк. Шушы мәхәллә халкы инде бер өлешләре, анарга хәтле булганнары, төзелеш вакытында булганнары, менә 30 ел үтте, шулай бит, хәзрәт әйтте мәчетнең төзелешенә. Алар юк. Әмма әҗер саваплары киләме? Килә. Безнең догаларыбыз ирешәме? Иншалла ирешә. Садакатул җәрия кылганнар икән, иншалла килә, хәтта тәне булмаса да. Менә бит инде дәрәҗә биргән. Һәм шунда пәйгамбәребез нәрсә дип әйтте? Хак синең мөселман, икенче мөселман кардәшкә аны тиешле дәрәҗәдә озату һәм синең озатуың ул сиңа бит искә төшерү беренчедән. Килеп җитә вакыт, шушы Әйбер өстендә, носилка өстендә кем буласың? Син булачаксың. Һәм карап кал, син йөрдең микән менә ел азагында гына менә искә төшерик, 24 ел бетә. Үзебезгә сорау бирик, ничә җеназада без бигрәк тә ир-атлар, ничә җеназада катнаштык? Актуаль сорау шулай бит. Ничә җеназага бардым мин? Үзебезгә төшерик әле. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Хак үтәргә. Һәм аның өчен нәрсә диде? Әҗер савап диде. Ике кыйрат. Башыннан алып ахырына хәтле ике кыйрат нәрсә ул? Бер кыйрат нәрсә ул? Ухуд тавы. Ухуд тавы якынча озынлыгы бер 7 километр, киңлеге бер 2 километр, бер 901 километр аның биеклеге. Икене шуны хәтле алабыз. Кемдер әйтә, ярар, мин эшкә барып килим инде анда. Как раз вызов бар иде 500 сумлык. Барып килим инде, ярар, аннары бармын. 1000 сумлык. Җәмәгать, ике Ухуд тавы башыннан ахырына хәт. Хәтта бер Ухуд тавына барсак та нинди әҗер савап. Нәрсәне аңлата бу? Пәйгамбәр сәм өндәде менә барыгыз инде менә шунда, катнашыгыз инде. Менә шуны хәтле сезгә әҗер савап бит. Шуның өчен һәр вакытта да менә бу хакларны без ни өчен үтәбез бүген һәм ни өчен бу үземә дә иң беренче насыйхәт. Һәм һәрберебезгә насыйхәт, менә бу хәдисләр алар ни өчен кирәк, безне әзрәк уятып җибәрер өчен. Кайчан менә күрәсең сообщение, ага, менә авылдаш, анда шушы авылдан, бу җирлектән кешене җирләргә кирәк, җеназа намазы. И сорау туа безнең, аһа, так, нәрсә килеп чыкты микән, ул сәгатьтә нәрсә бар микән, бара ала микән, юк микән, ярай, монда эшләр дә күбәйде, әле Казанга да чәеп китергә кирәк, тегесе дә кирәк. Хоп, сразу теге бер блокнот әйбер без тутырып куйдык бармас өчен. Ә барыр өчен нәрсә тутырдык без? Менә бу хәдисләрне тутырырга кирәк, җәмәгать. Бу хәдисләрне тутырырга кирәк. Иң беренче бу синең хакың. Карап кал, менә сине шулай озатачаклар. Син үзең йөрмәдең икән, кем сиңа килер? Син үзең кердеңме син? Барыбыз да телибез, безне күп иттереп җирләсеннәр, күбрәк халык булсын. Әле үзебезнең теге күбебез язып та куйгандыр инде ниләребезне. Нәрсә ул васыятьтә шулай бит инде. Шуның хәтле кеше булырга тырышыгыз, бөтенесенә таратыгыз, бөтенеселәре килсен, 40 кешедән дә ким булмасын. Но син үзең йөрисеңме син? Бу бик актуаль сорау, шулай бит инде. Һәм шул өчен җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тааля безгә менә шул хакларны бирде икән, алты хак шулай бит инде. Безнең өстебездә шушы хакларны нишләү, үтәргә тырышу һәм шушы хаклар белән яшәү. Аллаһ Тәгалә безне менә Хуҗурат сүрәсеннән башладык һәм Хуҗурат сүрәсенә тәмамлыйбыз иншаллаһ. Ул да исә Аллаһ Тәгалә безне мөселманнардан кылды икән, мөэминнәрдән. Аллаһ Тәгалә безне кардәшләрдән кылды. Кардәшләрдән кылдык икән, безнең алты хакыбыз бар. Шулай бит инде. Иң беренче халык нәрсә ул? Сәлам бирү. Икенчесе. Ә? Әгәр дә сине чакырды икән, җавап кайтар. Өченчесе. Төшкергәннән соң аның өчен дога кылу. Дүртенчесе. Ә? Киңәш белән килде икән, киңәшен бирү. Авырый икән, хәлен белү. Алтынчысы. Әйе, әгәр дә ул вафат булды икән, синең мөселман кардәшең, аның хәлен белү, әй, аның хәлен белү дигән сүз инде, аны тиешенчә дәрәҗәдә озату. Аны тиешенчә дәрәҗәдә озату, бу безнең мөселманнарның икенче мөселманнарга карата хак булып тора. Инде Аллаһ Тәгалә һәммә һәр барчаларыбызга да шул хакларны үтәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да үзебезнең калебләребезне чистартырга насыйп итсен. Чөнки нинди генә хак булмасын, нинди генә гамәл булмасын, аларны үтәр өчен нәрсә кирәк? Чиста калеб кирәк. Иман байлыгы кирәк. Шушы хәдисләрне белеп, алар белән яшәр өчен Аллаһка якын булырга кирәк. Ә күбебез шушы хәдисләрне белеп тә, ишетеп тә, Аллаһ Тәгалә безгә вакыт-вакыт аларны тоярга мөмкинчелек бирми. Ә ни өчен бирми? Ул да исә безнең ялгышлыклар сәбәпле, яки гөнаһлар сәбәпле. Һәм шуның өчен күбрәк Аллаһка тәүбә кылыйк, күбрәк истигъфар кылыйк. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә беркая да әйтми, күп намаз укыгыз дип. Аллаһ Тәгалә әйтми, Коръәндә күп ураза тотыгыз дип тә әйтми. Аллаһ Тәгалә әйтми, Коръәнне ятлагыз да дип әйтми. Нәрсә дип әйтә? Күп кылыгыз дип. Нәрсә әйтә күп кылыгыз дип әйтә? Ә? Чәй эчегез диме? Ашагыз диме? Йоклагыз диме? Әйе, йоклау сезгә бирелгән ди, Нәбә сүрәсендә әйтелә шулай бит. Төн сезнең өчен бишек. Нәрсә дип әйтә инде? Монысын да белмисез, что ли? Белергә тиеш инде моны. Нәрсә? Кем әйтте? Кем? Юк, тәүбә кылыгыз дип әйтелә инде, но вот именно зикер, әйе зикер. Эй, мөминнәр вә мөминәләр, күп иттереп зикер кылыгыз. Менә бер әйбер генә әйтелә гыйбадәтләр арасыннан күп иттереп кылырга. Кайчан аның күплеге китерә файдага. Чөнки син күп намазлар укырга мөмкинсең. Но син намазыңда кибетеңне уйласаң, машинаңны уйласаң, хатыныңны уйласаң, балаңны уйласаң, нинди мәгънә? Ә зикернең күп кылуы ул сине чистарта да, паклый да, дәрәҗәләрдә дә күтәрә. Һәм иншалла синең намазының ләззәтен дә табырга, һәм аның тәмергә, тәмен татырга да нәрсә эшли? Сәбәп бирә. Һәм шуның өчен Аллаһны зикр кылыйк, күбрәк истигъфар кылыйк. Ничек пәйгамбәр саллаллаһу көнгә түгел, күп кеше аңлый бу хәдисне көнгә 100 тапкыр әйткән дип. Галимнәр шушы хәдисләрне җыеп әйтәләр, бер утыруда, бер мәҗлестә, бер урында пәйгамбәребез 100 тапкыр яки 70 тапкыр истигъфар кыла торган булган. Әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ. Аның да өч төре бар. Әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ ва атубу иләйһи, әстәгъфируллаһу аллази ла илаһа илля һуа раббул аршил азим. Өч төр. Кимендә. Истигъфар кылыйк, тәүбә кылыйк, Аллаһ Тәгалә калебләребезне чистартыр, үзенә якынайтыр һәм әлбәттә ки, шушы хәдисләрне укып, шулар белән гамәл кылырга Аллаһ Тәгалә насыйп итер. Субханакаллаһу бихамди нәшһәду ан ла илаһа илля ант нәстәгъфирука ва натубу иләйһи. Барчаларыгызга да Аллаһның рәхмәте яусын. Әгәр дә инде ардырган булсам, озаграк сөйләгән булсам, катырак әйтелгән булса инде гафу итегез. Инде Аллаһ Тәгалә үземә дә, һәммәбезгә дә инде шушы сүзләрнең файдасын һәм мәнфәгатен алырга насыйп итсен.